Һаумыгыз баксалаштар. Сәлам Гөлбикә. Бу юлы кайда барабыз? Сәлам. Һаумыгыз. Кайда барырбыз билдәле инде һин калага мин авылга. Уны аңлайым да ул. Көньяккамы, төньяккамы дип әйтүем. Әйдә, төньяк көнбайыштан башлайык. Әнingә көньяк көнсыгышка түгел. Һуң үзең белеп тораһың бит. Унда яз уң килә. Баксалар әле уянмагандыр. Һуң баксалар уянмаган бу һала баксасылар бу вакытка тиклем йоклап ятмайдыр инде ул. Әйдә, исмаһам гомердә бер тапкыр һинеңсә булһын. Кузгалдык. Гаилә баксаһы конкурсын игълан итеп тә өлгермәдек. Илештәр республикала беренчеләрдән булып, был конкурсты күтәреп тә алды. Ни арба, ни сана, вакыт дип торманылар, безне үзләре үк сакырды. Һәм Фәндилә менән Нияз Гырфановтарның адресын өйрәтеп ебәрделәр. Илештәр элек-электән егәрле халык бит инде ул. Инеп күрәйек әле. Төштегез менә ошо көнгә. Нисек ошо теплицаны оештырырга булып киттегез? Кемнең идеяһы булды ул Фәндилә? Нияздыкымы, һездекеме? 10нчы классны бетерү белән Салават каласына киттем инде укырга. Ул бер кирәкмәгән бер уку булып чыкты. Мастер световод декоратор дигән профессия. Үзләштердем. Һез үзешмәкәр баксасы гына түгел, һез профессионал. Профессионал бакчачы дияргә була инде. 4 ел эшләгәннән соң киттем укырга Благовещенскийга. Бухгалтер һөнәрен үзләштердем инде. Һәм гомер буе бухгалтер булып эшләдем. Гомер буе бухгалтер булып эшләдем. Хлебзаводта эшләдем. Бу хлебзаводны яптылар. Шуннан соң Димәк, бу һезнең мавыгы, хобби, эшчәнлектән килеп чыккан. Шуннан кирәкмәгән профессия кирәк булып чыкты. Шуннан гына әйтмәкче булам инде. Ничәнче елда тотындыгыз һез бу теплица? Менә 10 ел булды, Аллага шөкер, бу ел. 2008 дә була инде. 10 ел төзеп куйдыгыз инде. Кыярдыр, помидор, кәбестә. Шуннан соң китте анда чәчкәләр. Чәчкә менә бу петунияны белүче юк бит инде. Шуннан шушы петуниялар килеп чыкты. Петунияның туган йере Көньяк Америка. 200 ел эчендә бөтә дөньяга таралган. Европага 1825 елда индерелгән. Бүгін петунияның 40-ка якын төрі билдәле. Профессиональный семинарлар, алар дрожжированный штучный гына сатыла торган семинарлар. Һәдә барды яздырып алаһыгызмы? Мин буларны Москвадан кайтартам инде. Элек эшләгәндә колумбаларга иң беренче утырталар сальвияларын беләсез бит? Сальвиялар кып-кызыл менә алар утыра инде. Булары икешкәһелә күренә. Инде хәзер аңа инде үтеп китте 30 ел, 35 ел, но барыбер да шул популярный. Ничә төрле сәскә үстерәгез? Петуния, күбәвет, сальвия. Анда укырып бакчаганы нимә ул? Бархатсылар. Алар тоже сортовой бархатсылар. Низкорослыйлар. Бөҗәктәр куркай бит. Алисум, ул бордюрный гына ак төстә, монсеколиус. Буларны да айрасы бар. Гүлләрне охшап тора. Моны өйдә дә үстерәләр. Монда инде 35 төрле. 35 төрле петуния. Петуния. Петунияны үзең үстерүгә караганда һатып алу еңелрәк инде. Һәр кемнең кулыннан килмәй бит, мәшәкатьле. Менә сатып алдык, орлыкны чыкмады. Ничек үстерәсең, нәмәкәй дип булай сораштыралар инде. Әсәрле асагызмы? Әйтәгез. Әйтәм. Теплицада ул менә парланып нитә. Ягъни иң беренче менә шундай шәп теплица кирәк. Ә шәп теплица булган тәһәң, шәп хуҗа кирәк бит. Шулай. Ул һәрбер эшне эшләй башлагачтан үзеңнең бер настроениең булырга тиеш. Мин үзем яратам инде шушы петунияларны. Ул сәскәләр яратуы һидәте бит ул, бит. Шулайдыр инде. Петуния ашлама ярата. Сәскәгә тумалгас фосфорлы, авус адактарында калийлы ашлама бирү яхшы. Петуния ултырта торган тупракка суперфосфат кушалар. Япрактарын сияк яки эпин препараттары менән эшкәртһәгез, сәскәләрегез тагыла матурланыр. Менә монсы вербена. Менә бу вербенаның да күп кеше белмәй дә, конечно. Озак чәчкә та бу. Июнь башыннан ата башлай да, кар төшкәнче инде. Бик матур бу. Бу петуния гына инде бит. Моны чәчкәсе бит инде аламаларны башларга может инде кисәсең. Кискәч яңадан тагын курплап чәчкә ата башлай. Менә монсы катарантус ампельныйлары, менә булар бунау яшиклар. Ампельный нәмәне аңлата ул? Ампельный булар асылны үсә торган әнә дигәндәй
Асылып сауытларга. үсә торган сәскәләр, гөлләр Әйе. ампельный була икән. Менә мин үземә Ампельный асыл эшләнем. вегетативкада аталыйлар инде аны. Бу катарантус. Катарантусны элек тә үстергәннәр. Аны инде безнең инкейләр заманында толгылы дип ниткәннәр. Хәзер менә шуның инде неен чыгарганнар. Менә шушы асылны үсә торган инде. Әле бу беренче тапкыр гына мин моны чәчтем. Әллә сия үстерәгез, нинди таяктар бул? Булар ни? Пеларгония буларны Пеларгония? боздан чыгардым мин буларны. Әдәм сәйтһәң яран гөл бит. Ярангел. Аларның да әллә Герань. Герань. Әрсез бит инде Менә герань. кайбер кеше һуга утырта. Һуга утыртырга Суга ярый. утыртканым юк минем. Боздан чыгарам да, кискәләштерәм дә и утыртып та куям. Бу Әлеге чинкование дип атала. Әйе, әлегелә баягы тупрак әйбәт булһын. Кулның Әйе, шифаһы әйе, булһын. әйе. Ниндәй сортлары бар? Бу зональный сорт инде тышта да үстерергә була аны. Бер төптән где-то бер 50-70 чәчкәсе була менә шансагыз инде. 50-70 бер төптән. Бер төптән. Төбе көчле була инде. Төбе көчле була моның. Зональный дигән сорт. Зональный бу Зональный как сорт. уличный дип атайлар инде. Ну, өйдә дә үсә ул. Фәндиләтегендә инде петуниялар урамга сыгарып элергә әзерме? Әзер. Менә булары инде ампельный петуниялар. Бунһы нимәкәй? Бакопа. Бакопа. Бунһы ампельный, ягъни менә мин яңа һүз оттым. Асылынып, һәленеп үсә торган. Менә баягы макталган хризантемалар. Улар да төрле төстәме? Алар да төрле төстә. Алар 20 төрле кышка чаклы аталар. Июльнең урталарында ата башлайлар әйме. И кышка чаклы инде. Ну, булар моны гәйлепкә инде. Фәндилә, яңгын гына был тиклем теплицаны тотала тәрбияләй алмас инеге дәйбит. Элек Нияздың ошо баксаны үстерүгә индергән өлеше турында ла һөйләшәйек әле бер. Ананда градусник ятайны өстәлдә ап килдем әле. 32-33 градус. Көн һайын шайтып ягаһыгызмы? Юк, ягын аңа җиткергә тырышмаймын. Көндез Ул эсеме ул? Эссе уже. 20-се җитә инде, 25-се. Бүген бойысты килә, байбакса килә дип яктыгызмы шайтып. Булсын инде эшемәсеннәр. Булар озак бездә заватмаһындар, камералар тирләһендә кайтып китһендер тинегез инде. Торба һузмаганһыгыз. Ошо миссия тама. Эссе һава өреп тора инде бу. Күрһәтегез нинди конструкция, кемдең проекты буенча эшләнде бу? Бер двигатель куелганмы әллә бу? Вентилятор һава өрә, мишне ягып җибәрәбез. Һәм йылы кайдан сыга инде? Җылы өреп утыра моннан, уже эссе һаваны вентилятор өреп утыра. Ана шул җитә. Шул Әле җиткерә мейсте моны. күрһәтегез әле. Кайын утын яккас шәп инде. Кайын ут, бу пиролизный Мейс дип аталамы? миш дип атала. Утынны башта газга әйләндерә, төтөнгә әйләндерә. Шуннан шул төтен яна. Моның төтене чыкмаен, янып бетеп чыга. Бу и озак яна. Тутырып яксам, төне буе чыгып йөрмәйм инде. Бу үзе яна эшләй безнең. Бу нинди ишек монда күл. Бу өскә табан янмай, аска табан шушыннан чыгып китә инде. Принудительный воздух вытесняет аска табан, аска һаваны мәҗбүри биреп, яндырып бетереп. Бу тиклем мейс эшләр өчен үзегезнең баш эшләрне мәллә бер Интернет инде хәзер. интернет сварканла үзегез эшләгән. Сварканы да үзем иттем, эшләдем. Фәндиләнең бәхет бар, алай булгас. Монсы уже более мощный, суыкларда ягырга инде. Бу нинди мейс? Более экономичный. Дагыла үзенчәлекле ниндидер Халык телендә ракетный диләр инде. Ракетный? Әйе. Кайһы yerендә ракета? Менә ракетага охшаганмы? Тавышы да ракетаны кысыма инде гырылдап яна ул. Һаваны янып киткән җиренә биргәч, тоже төтенен дә яндырып бетерә дип әйтә. Менә ошында сүпсар, утын халыгыз да? Әйе. Шунда үстертәгез. Әйе, остан менә кирип китә, гел кирегә аска табан яналар инде. Аска табан. Аска табан янып кирип китә. Мин барыбер аңламайм. Акыллы баксасылар аңлар ул, һөйләгез. 4 сәгать яна бу менә шушы. 4 сәгать. 4 сәгать китә. Монсы уже Менә ошо нинди функция үтәй менә Монсы буны? как бы теге теплообменник диләр инде, теге иссе шушысы кыза инде менә. Майданы зуррак булган хайын, буның Әйе. шул тиклем күбрәк бирә эсене. Әйе. Монсы җылырак көннәрне поддержать өчен монсын ягабыз инде. Был һеҙҙең нестандартный теплица, бит нестандарт булмаган. Менә карап торам да, профильный торбаны һеҙ 2 катлап куйганһығыҙ. Ни өсөн 2 катлап куйдығыҙ? Усиленный ферма эшләп. Был менә ошо ферма дип атала инде. Әйе. Теге һыйырдар торган гына түгел инде ферма. Ошо ферма дип атала. Конструкция ферма. Мондай нидә эшләдем, конденсат тонмасын өчен эшләдем мин моны теге уклон ясалды. Болай булса конденсат кырыйга агып төшеп китә инде булган конденсат. Был кар басымы астында бөгөлмәйме? Бөгөлмәй. Барга исәпләнгән инде. Әйе. Һеҙ әле төзүсеме? Үзе дә күтәреп тора өстендә. Төзүче түгел инде. Нисәгә исәп теплица? Болайга 12 метр, 12-гә? 8,5. 12-гә 8,5 бик зур майдан. Ошо 2 форточка җитәме? Җитә, җәй генә бөтенсе ачык тора, ишек тә ачык. Поликарбонатты нисә миллиметрлана файдаландыгыз? Бу безнең самый тегени экономичный 4 мм. 4 мм шул җитәме?
Шул җитә Ә нисә безгә. елга сыдай ул менә шу поликарбонат? Инде хәзер 5 ел нык булды инде, 5 ел. Ә менә ошо тент дибез инде аны нитканный материал. Кызмасын өчен Кояштан кояштан саклар. саклай. Ата яндыра, нитәк дидерә, монда бик иссе була. Нияз көлен дәрәм итмәйгез мәллә кайын утананың. Җыяп сибәбез инде, җиргә сибәбез, шунда өстенә сибә. Быналар мейс мәллә Нияз? Монсы Калай зур мейс? Эсендә һау бит ул, бассейн мәллә бу. су җылтабыз, кар итәбез. И еще плюс бу температураны да регулировать итә инде. Иссе көнне суык биреп тора теплица. Әйтә менә Өфөнән килгәндә Илешкә бит үргәр киде кар юк. Һез ташып беткән иде дигән. Кар кәмеде инде. Җирдәге витаминнан усваивать итү өчен кар суы файдалырак. Яңгыр суы, кар суы ал. Бу иритәлә инде Бу бит. эретә инде. Әйе, үсемлектәр шуннан иңел генә итеп калий курып фосфорларны ниләрне эретә. Кран суы ул каты. Үзенең составында кислород күбрәк микән әллә тием? Ну ансына Бәлки бардыр әйбәт. Күбектәр ана шартлап тора, сыгып тора. Кар яки ямгыр һавында зарарлы авыр металл тозлары, хлор органик катнашмалар бик аз, ә файдалы минералдар күбрәк. Был һау күзәнәктәргә еңелрәк үтеп инә һәм үсү процессын тизләтә. Ысынапта Нияз бында фәндилә берүзе генә, һез берүзегез генә бер нәмәлә кыйрата алмас инегез. Гаилә белән эшләгәндә генә. Балалар да ярдәм итә, аларның да ярдәме күп. Бу безнең иң яхшы гаилә баксаһына тәүге конкурсанттар һәм менә шундай шәп баксасылар булһа, Башкортстанның башка районнарында ла һызгыргыз, барып итәбез. Бына ошо бинала бер түгел ике бакса. Береһе балалар баксаһы, икенчеһе кышкы бакса. Кышкы бакса үстерүдә үз серләре бардыр мөгаен. Һорашайык, белешәйек, тәҗрибә туплайык. О, бигрәк матур да ул. Зульфия Фаиловна, нисә ел инде һезнең был кышкы баксага? Этот сад у нас существует с 90-х годов. Его выращивали работники этого сада, приносили растения из домов. Вот у нас видите, что сад очень светлый, поэтому у нас большинство тропических растений. Здесь очень жарко. Тропическая пальма, гибискусы, вот, монстеры, антуриум – это все тропические растения. Тетрастигма, которая растет в тропиках, в месяц вырастает на 1,5 метра. Һезгә карап, үзенең өендә яки учреждениеһендә эшләгән урынында ошондай бакса оештырырга теләһә, эште нимәнән башларга? Бакса эшләй торган бүлмә нинди булырга тиеш? Бүлмәнән башлайык әле. Во-первых, да, нужно помещение, чтобы оно было светлое, подходящее для растений, чтобы было много воздуха. Кемдер өй һалганда махсус рәвештә өендә шундай бүлмә эшләй бит, биек, түбәле. Менә һездә тәҙрәләр зур. Иң беренче зур тәҙрәләр булырга тиеш, яктылык булырга тиеш. Водоем устраивать. Если у вас светлое помещение, нужно подбирать тропические, те, кто любит свет, светолюбивый. Если у вас где-то находится в тени, значит, надо растения теневыносливые. Растения, которые любят тень, самое главное, они любят влажность. Это орхидеи, антуриум, драцены, их очень много видов драцен, панкрациум, вот с огромными листьями у нас, по ободку тропической клумбы у нас растет, рео называется, очень неприхотливое растение. Оларды кайбер кешеләрнең өйләрендә лә күрергә мөмкин. Всякие виды папоротников, аспарагус. Светолюбивые, это все знают, наша герань. На цвету она очень красиво цветет. Вот в феврале месяце мы их почеренковали. И вот теперь они готовятся. Мы украшаем обычно наши балконы в садике. Балкон у нас здесь в Зимнем саду тоже балкон огромный. Менә ошо гөлләрне бер көндә һау куеп сыгырга күпме вакыт китә? Бер тапкыр 2 сағат. 2 сагать вакыт китә. Һәм уларны бит тагыла һау кую гына етмәй тәрбияләп торырга кирәк. Тагы ничек тәрбияләйһегез? Ну, естественно, ухаживаю, убираю отмершие листья, пропалываю,
Йомшартагыз. Саңдарын да хүртәгездер әле. Есть, конечно. Тын алырга тиеш бит инде ул гөлдәр бит. И вредителей очень много бывает. Ниндәйләр? Бывает щитовка, бывает тля, белокрылка, особенно в таких светлых помещениях. Улар кәбестәген ашамай, улар гөлдәрде лә ашайлар. Да, очень любят они цветы, листья наши. Сейчас, конечно, в магазинах очень много средств разных. В последнее время я вот обрабатывала фуфанон новое такое средство, инсектицид, который вот помогает мне. У нас тут появился недавно только новый вредитель, мучнистый червец называется. Вот он поражает пазухи листьев у растений. Вот этим фуфаноном обрабатывала. Помогает, говорят, что в народе, что помогает спирт. Протирать надо ватной палочкой. Это в домашних условиях можно, 1-2 растения можно протереть. Ну, здесь у нас получается, что мы пользуемся химикатами. Күп кенә үсемлектәр, улар агулы. Бигрәк тә балалар баксаһында ундай гөлдәр үсергә тиеш түгел. Шул ук монстерны агулы тидер бит. Про монстеру я, конечно, не слышала, что он ядовитый. Я знаю, что олеандр не любят его за красивые огромные цветы, но в детском саду его нельзя. Потом диффенбахи, которые тоже все любители выращивают у себя дома. Мин ишеткәнем бар, менә ниндәй гөлдең япрагында ак таптар бар, булар барысы агулы дип. Ысынлап та шулаймы? Ну, не все. Потому что у нас вот есть фикус с белыми листиками, есть даже хлорофитум, который, наоборот, полезное растение для домашнего использования. Ягъни бүтә ак япраклы гөлдәр дә агулы түгел икән. Бу хата караш, кемнеңдер хата карашы. Хлорофитум полезный, потому что он выделяет кислород в воздух. Многие, те, кто знают, что он очень полезен, у себя сажают. Особенно полезно сажать на кухне, потому что на кухне у нас очень много выделяется всяких запахов, токсинов. Зөфия Фаиловна, буна төрле гөлдәр, берһе таралып үсә, берһе озынга үсә. Уларда ничек бер композицияга тупларга? В одну композицию составлять надо не по росту, не по тому, что покрывает он почву или нет, а потому, как они любят воду. Вот. Во-первых, самое первое правило садовода или цветовода – это полив. Ягъни һау яраткандар бер урында бит. Можно, конечно, сочетать. У нас есть такие композиции. Это у нас молочай растет вместе с гельксини. Гельксини помогает молочаю. Это суккулент. Это засухоустойчивое растение называется. Гельксини у нас покрывает почву, и вода не испаряется. Пожалуйста, здесь тоже. Это рео. У нас тропическое растение. Здесь то же самое у нас. Менә бу ике гөлдә бергә утыртырга үзе дип эксперимент үткәрергә булдыгызмы? Гомумән бунда тәҗрибә еш үткәрәгезме? Мы здесь вообще очень много экспериментируем. Мәсәлән? Даже вот бегония, например. Все думают, что она может расти только в земле, в горшке, а у нас она растет практически без земли на подносе. Здесь полсантиметра земли. Вот. Был бегонияның тамырлары түгелдер, был моторлы өсеп Нет, куелган. это просто коряга, за нее цепляется бегония, и вот получается такая композиция. Бунда тагы бер гөл подноста үсеп утыра. Да, оленьи рога в народе называют. Композицияларның кипкәне генә түгел, тирәһе була икән. Менә бу тире композиция бит. Да, такие композиции, которые в аквариумах, называется фитотеррариум. Вот здесь растет суккулент тоже, который засухоустойчивый. Вот он там растет в горшочке. Ну, можно, например, дренаж, камушки мелкие, и туда высаживать такие растения, которые растут в пустынях. Такие как кактусы, разновидностей очень много. Ягъни тупраксыз да үсә алган бит. Тупраксыз дренажда. Да, вот такие красивые можно делать композиции старых аквариумах. Шуннан композицияны төзер өчен буна айрым көршәктәр генә түгел, стеллаждар, кәштәләр кулланырга мөмкин. На верхнем ярусе желательно такие, которые не спадают, с висячими листьями, ампельные растения называются они. Папоротники хорошо смотрятся, потом фуксии очень хорошо. Она цветет, а у нее цветы опускаются вниз во время цветения. Гомумән менә ошо кышкы баксага ничә төр гөл үсә? Ничә төр үсемлек? У нас здесь 76 наименований растений. 76 төр. Бармы исемен беләһегезме? Да. Онытмайһығыҙҙамы, яңылышмайһығыҙҙамы? Искиткес. Для растений нет ни праздников, ни выходных. За ними надо постоянный уход. Хөрмәтле баксасылар, кышкы бакса үстерү буенча ниндәйдер һорауларыгыз бар икән, Октябрьский калаһының 35-нче һанлы сказка әкият балалар баксаһына шылтыратыгыз яки үзегез килеп кайтыгыз тәҗрибә өйрәнеп.
Һеҙҙең дә баҡсағыҙ бына шулай гөрләп ултырыр. Теплица Африкалала теплица инде ул. Ләкин баҙы тамаҡ теплицалары айырыла ти. Нимә менән тиһегеҙме? Ҡоролмалары шул уҡ, каркасы шул уҡ, поликарбонаты шул уҡ. Хужалары менән, эшселәре менән айырыла ти. Берҙән улар аҡ йөҙлө, икенсенән бик уңған ти. Танышайығыҙ дәр менән. Апайҙар, һеңлеләр, һаумыһығыҙ? Ярҙам кәрәкме? Ә нисек перчаткаһыҙ эшләйһегеҙ? Маникюрығыҙ боҙолмаймы? Иҫ киткес, бында әллә гел петуния инде. Әйе, петуниялар. Нисә төп? Менә бер кассетада 64 штук. Был кассета дип атала Менә инде. бу кассета дип атала, монда 64 штук. Ул ниндәй тупрак ул? Булары әҙер инде ултыртырға, әйбәт. Әзерләнгән, суы сибелгән. Бына нисектер әҙерләйгеме был тупракты? Моны- Әле әҙерҙеме һатып Моны алалармы? безгә кайтарып бирәләр. Был теплицалар һеҙҙеке түгел. Безнеке түгел, Хужалары буларның хуҗалары Алина Зайнашева, Илдар. Ә һеҙ уларға ярҙам итеүселәр, Әйе, әйбәт. без күршеләр. Соңғы йылларда инде халык үзенең менә шәхси хуҗалыгына зур игътибар бирә. Бик күп итеп каза сарайлар бездә, мал тоталар. Бакча эшенә килгәндә инде менә мин Бастамак авылында әйтерем инде Буляков Илдар турында инде. Бу инде тепличное хозяйстволар булыша, бик зур күләмдә эш алып бара. Монда инде 3-4 кеше эшләй безнең. Төрле җирләргә, төбәкләргә ул чәчкә, туй агачлары, сота инде, пирамида топилләр, халык өчен уңайлы да, яхшы да. Хәҙер миңә лә өйрәтегеҙ әле, бәлки мин дә ҡасанда бу бай баҡса тапшырыуын япһалар, мин дә теплица асып ебәрермен. Ныҡ тәрән ултыртырғамы? Тамырын өҙөргә түгелме? Тамырын өзмәгез, тамыры обязательно. Бөкләнеп ҡалһа яраймы? Ярай. Ошайтып нығытып Әйе. ҡуябыҙ инде, әйбәт, 4 бармаҡ менән. Әйе, 4 яктан. О, һыуы сығып тора. Ыснаҡта бирсәткә менән хатта ныҡ уңайһыҙ икән. Шуңа, Бармаҡ менән эшләүгә ни етә, ҡулдың йылыһын биреп, әйбәт. шуңа. Сәселгән ваҡыттан алып, сәскә атҡан ваҡытҡа тиклем күпме ваҡыт үтә? Май башларында менә сата башлайлар инде аны уже. Әйе. Май башларында уже чәчкә атады, чәчкәгә йомарланып килә уже. Без апрель, Февральдә утыртһаҡ, март, 1 ай, апрель, 2 ай, 3 айдан сәскә ата инде. Әйе, шулай була инде. Шунан көҙгә тиклем сәскә атып утырамы? Көзгә чаклы чәчкә атып утыра булар. Йәй буйы сәскә атып утырһын өсөн бер сере бармы уны? Нисек тәрбияләргә кәрәк? Ашламалар сибелә инде. Ниндәй ашлама? Төрлөдән. Суны яраталар инде. Әйе. Утырткач су сибәргә кирәк инде күп итеп. Шингәннәрен алып торасың инде һәрбер ниеннән. Әйе. Мин ишеткәнем бар, теге шингәндәрен, һулыган сәскәләрен алмаһаң, сәскә атмай башлай, тиҙәр. Әйе. Петуния үсентеләрен 5-6 япраҡ сыҡҡас һирәкләйҙәр. Иң уңайлыһы торф көршәктәр. Аҙаҡ көршәге менән тупраҡҡа ултыртырға була. Петуниялағы зарарлы бөжәктәрҙе интавир, микрон, циткор кеүек препараттар менән юҡ итәләр. Сәскә ауырыуҙарын бродши ҡсаһы, формалин, фундазол кеүек препараттар менән дауалайҙар. Петунияларҙы барыһын да алалармы һуң? Баҙы тамаҡҡа ғына таралмайҙыр әле был сәскәләр, ҡайҙа китә? Күп ерләргә китә инде, Уфаның үзендә дә китә. Өфө урамдарын биҙәп торған сәскәләр дә булырға мөмкин, әйбит. Бына минең Әйе. ҡулымдың йылыһы ла инһен әле шуға. Өфө урамдарын биҙәп торор. Баҙы тамаҡта сәскә үҫтереүселәр күпме? Хәҙер бит халыҡ ныҡ матурлыҡҡа иғтибар итә. Ихаталар матурмы? Һәрбер йортта да чәчкә. Даже конкурслар үткәрәләр чәчкәләр буйынча. Ихаталарҙы ҡарап йөрөйҙәр Ихаталарны инде. ҡарап, һәрберсенә бүләкләр бирәләр инде кемнеке әйбәт матур. Безнең клубта ансамблебез бар. Менә мин үзем вокалга йөрөйөм. О, Көндә без көндә. репетицияга йөрөйбез. Әллә халыҡ ансамбле? Халык народный исемен алдык без, әйе. Исеме нисек тинегеҙ? Сандуғаш. Һандуғастар. Ниндәй йырҙар йырлайһығыҙ? Йырларға өйрәнеп ятабыз. Чәчкә ғүмере дигән йырны. Нисегерәк ул? Чәчкә ғүмере бары аз ғына, чәчкә ғүмере бары яз ғына. Бына бит. Шулай итеп йырлай-йырлай эшләгәнгә лә сәскәләре матур үҫә баҙы тамаҡтарҙың. Мин эҙләнем ҡаланан, һин эҙләнем даланан. Таптым мин, күрҙем һин, таба алманым мин. Бына шулай, дуҫтар. Дүртөйлөгә иң яҡшы ғаилә баҡсаһы эҙләп барғайным, бер бөртөк баҡса таба алһам исмаһам. Хакимиәткә мөрәжәғәт итеп ҡараныңмы?
Мөрәҗәгать иттем, индем, һөйләштем. Бакса кайгыһы юк бездә тинеләр. Элек дүртөйлеләр ундай булмай торгайны. Нинди исебен тешләгәндер. Аптырагас, юлыңгайы Октябрьскийга хугылып сыгырга туры килде. Уның каравы имештә, һәр икенче баксасы безнең конкурста катнашып, район намысын якларга әзер. Хатта айлап алырга туры килде. Хөрмәтле баксалаштар, хакимият башлыктарының фарманын көтеп ятмайык. Инициативаны үз кулдарыбызга алайык. Һеҙҙе иң яҡшы ғаилә баҡсаһы конкурсында көтәбеҙ. Эйе шул, бергәләшеп тормошобоҙҙо баҡса итәйек.